Лилия Закирова. Жаным. Галия жил кебек ұшып қына фатирына қайтып кірді дә, тунында салып тормыйча караватына ауды. Арытылды, диде ул үз-үзенә, шалт-шулт телевизор пультына баскалап. Шәй ясап эчерлектә хәл юк, селкенергә дә ирендерә. Аш казаны аның белән ризалашмыйча, төшке аштан соң тәгамдә ризык капмавын исенә төшереп, быгырдап куйды. Самат шалтыратырга кирәк дип уйлады хатын. Бәйрәмгә ниндирәк планнар кырды икән? Ни дисәң дә бүген гашыйклар көне бит. Һич югы берәр ресторанга бармыйча ярамас. Бәйрәм көннәрендә Саматы кая баруларын яки Галиянең теләкләрен иртән үк сорый иде. Бүген исә изге Вәли көне белән сөеклем. Мин яратам сине, дип телефон аша котлау җибәрде дә, шуның белән шул. Сәгать уклары инде текелди 7-гә якынлашып килә. Урамда каршысына очраган яшь парлар әллә кайчан бәйрәм итә башлагандыр инде. 18дә булмаса да, Галиянең дә йөрәге бар бит. Аның да мондый көнне ялгызы гына түгел, сөеклесе янәшәсендә үткәрәсе килә. Ул кесә телефонында Саматның номерын җыйды. Тик трубканы алган ир тавышы: "Киңәшмә иртәгә күчерелә, иптәш Нурмиева, сау булыгыз", диде дә тынып калды. Аңлашылды, дип борын астыннан мыгырдады хатын. Иптәш Нурмиева, димәк. Исеме белән эндәшергә дә курка, чүпрәк. Ярар, синсез дә үлмәбез әле, иптәш Самат. Әллә син килмәде дип кенә күз яшенә буылып утырырмын дисеңме? Тот капчыгыңны киңрәк итеп. Түтү инде андый заманалар. Синсез дә бик шәп бәйрәм итәчәк Галия апагыз. Галия интернет шелтәрендә дус кызларына яза башлады. Сәлам, күптән күрешкән юк. Әйдә берәр кафеда сөйләшеп утырырбыздан гыйбарәт иде ул хатларның эштәлеге. Тик дуслары җавап бирергә генә ашыкмады. Әй, аларның һәрберсенең үз гаиләсе, үз тормышы шул. Шундый көндә Галия кебек ялгыз башы каңгырап утырмый торганнардыр. Шул чак телефоны җырлап җибәрде кызның. "Алло, Галия", диде университетта бергә укыган дус кызы Алинә елак тавыш белән. "Син идәме? Идә булсаң, сиңа килим әле. Марат шундый көндә дә эш буенча командировкага китеп барган. Соңрак билгеләп үтәрбез ди. Мине чүпкә дә санамый." "Кил, көтәм", диде Галия кыска гына. Өйдә елашып утыру аның планнарына кермәсә дә, дус кызын ялгызын гына калдыра алмый ул. Кыз суыткычтан брокколи кәбестәсе, туңдырылган яшелчәләр чыгарды. Шуларны алдан ук ясап куелган кәтлитләр белән бергә парда пешергечкә тутырды. Фигурасын саклау өчен күбрәк яшелчә, җиләк-җимеш белән генә туклана хатын. Калориясе дә аз, көне буе пешереп җиләнәсе дә юк. Суыткычтан виноград, шоколад ише тәм-томнар, бер шешә шарап чыгарды да, җиңелчә бәйрәм табыны әзер дә булды. Ул арада күрше урамда гына яшәүче Алинә дә килеп җитте. Сүзсез генә кочаклашып исәнләшкәннән соң, өстәл читендә торган бер бокал шарапны сулышта алмыйча эчеп бетерде дә, күз яшьләренә тагын ирек бирде хатын. "Никләр шулай интектерә икән ул мине, Галия? Яратам дигән була бит үзе. Йөрәгем син дип кенә тибә ди. Үзе шул төзелеш фирмасыннан кайтып та керми. 3нче көнне буйыгып утырганымны күргәч, кайгырма күгәрченкәем, бәйрәмгә сюрприз әзерләдем", диде. Менә нинди икән аның сюрпризы. Галиягә дустын читтән күзәтеп утыру кызык та, кызганыч та иде. Шешенеп биткән күзләрен карасаң, берәр якын кешесе үлгән диярсең, билләһи. Иренең гаилә өчен көне-төне акча эшләвенә риза булмыйча, әрләнеп елаган хатынны жүләр дими кем диярсең? Галияне аңларга була, аның йөрәге көнләшүдән үзгәләнә. Алай да түзә бит әле, күзендә яшь бөртекләре биешми. "Балаларыңны кайда калдырдың?" диде Галия теманы читкәрәк борырга теләп. "Зурысы спорт секциясендә. Зур бит инде Рамил, 10 яшен тутырды быел. Рәсилне бүгенге сюрпризга алданып, иртән үк әниләргә илтеп куйдым. Тынычлап күңел ачмакчы идем. Минем дә җаным бар бит. Көне-төне бала аштаны юасы килми." "Син капкала", диде Галия дустының буш бокалына шәраб өстәп. "Әллә яшелчә яратмыйсыңмы? Андый ризыкка бик исе китми шул минем тамакның." Алинәнең йөзенә елмаю чаткысы кагылып узды. "Марат абзаң пилмән, манты, бәлеш, ише тәмлешкәләр пешертеп, үземне дә шуңа өйрәтеп бетерде. Хәтерлисеңме, тулай торакта яшәгәндә ит белән макарон пешереп башлаган көн бәйрәм күк була торган иде. Башка көннәрне кыры-сары эләккәнгә дә куана иде мескен ашказаны. Ничек җан асратасыңдыр син бүгәүдәңдә үлән суырып? Минем кырсак тулганча ашамасам, бер генә дә хәлем булмый."
Сиңа ни ашасаң да ярый, кызый. Күпме ашасаң да калынаймысың. Менә миндә Галия эшен сыпырып алды. Һәр артык калҗа тышка бүлтәеп чыга. Кеше бала тапкач тазара башлый диләр. Бердә дөрес сүз түгел икән. Тазарырсың бала тапкач, әйе? Алина инде үзенең хәсрәте турында онытып та җибәрде. Төн йокларыңны йокламыйчы, шуның тирәле йөгереп кара әле. Тазаруың турында момент онытып җибәрерсең. Синдә нинди яңлыклар бар соң, Галия? Кияүгә җыенмыйсыңмы соң әле? Я Аллам, тагын шул сорау. Җавабын белә торып, кайчан бирүдән туктарлар икән аны? Җыенмый Галия кияүгә чыгарга. Җыенмый. Туй буласы булса, чакыру кәгазеннән белер идегез. Нигә кияүгә җыенмаганлыгын да беләләр югыйсә, күрешкән саен бер үк сорау. Галия да алдан ук әзерләп куелган, моңарчы 100 тапкыр әйтелгән җавабын кабатлады. Миңа булай да бик әйбәт. Ялгыз башың рәхәттер инде ул. Эштән кайткач, ир бала көен көйләп, икенче сменага тотынмыйсың. Үз җаеңны кайгыртасың. Минем кайвакыт бүлмәмә бикләнеп, һич югы туйганчы йоклыйсым килгән чаклар була. Шунда ыштанына пес иткән Рәсил, әнә дип аягымнан кышып ала да бәхетемнән ашау йокы турында бөтенләй онытам. Сиңа да ул саматыңны онытырга берәр җүнле кешегә кияүгә чыгарга кирәк, Галия. Яшь бара бит, малай. Картлык көнеңдә ялгызың гына утырып калсаң, бер дә кызык булмас? Галия дәшмәде. Бу турыда алар ничәмә тапкыр сүз керәштерде инде. Файдасы гына булмады. Кияүдә булсаң да, бәйрәмдә ялгызың калгансың дияр иде, дусты янә җылап җибәрер дип курыкты. Бик нечкә күңелле шул Алина. Шунда елый, шунда җырлап җибәрә. Шагыйрә ул, хисле җан. Ире ничекләр генә түзә торгандыр. Мин пицца заказать итәм әле, диде Галия, бу темага сөйләшергә теләге булмавын аңлатып. Син ярата торганын, ит белән. Тик Алинәгә пицца ашарга язмаган булып чыкты. Марат кайткан дип кош тоткандай сөенеп кирде ул күрше бүлмәдә телефоннан сөйләшкәннән соң. Мин китим инде. Галия аның артыннан көндәшеп карап калды. 35-кә җитеп, һаман егет белән кыз кебек бер-берсен яраталар дип уйлады ул алар хакында. Я Ходаем, ник миңа да шундый бер насыйп яр юлламадың? Бит Самат Галияне үзенә гашыйк иткәндә, Марат Алинәнең дөньяда барлыгын да белми иде әле. Аларның хисләре күпкә иртәрәк берләнде. Тик беренчеләрнең берсе тулып чәчәк атса, аларныкы һаман бердә килеш кала бирде. Университетның соңгы курсында укыганда машина йөртергә өйрәнергә булды Галия. Укып бетергәннән соң эшләп, машина алырга һәм авыл урамнарыннан фыжылдап үтәргә хыяллана иде ул. Соңгы курста лекцияләрнең азрак булуы да тәэсир иткәндер. Диплом эшенең инде яртысыннан артыгын язган кыз стипендиясенә әнисе җибәргән акчаларны кушты да, тулай торакта юкны бушка аударып йөргәнче дип, якындагы автошколага укырга да керде. 4 ай бик тиз үтеп китте. Курка-курка гына руль артында утырырга өйрәнгән кызның имтихан бирер вакыты килеп җитте. Теория өлешеннән тамчы да курыкмый иде ул. Әтисе әйтмешли, хәтере губка сыман аның. Момент отып ала. Менә юл хәрәкәте иминлеге дәүләт инспекциясе хезмәткәрләренә шәһәр урамнарында машина йөртү осталыгын күрсәтү куркыта иде. Җитмәсә, интернетта күбесе аларның юри имтиханны бирдертмәвен, акча өмет итүләре хакында яза. Галиянең машина йөртү таныклыгын бер дә сатып аласы килми. Беренчедән, бу бик кыйммәт булса, икенчедән, кыз барлык сынауларны да үзе үтәргә күнеккән иде. Үч иткәндәй, гел бер үк теш бимазалады аны төннәрен. Имеш, ул таныклыкны кулыма алдым дигәндә генә тормоз педале эшләми башлый. Кыз бар көченә баса, педаль әйтерсең дә юкка чыккан. Юраганы юш килде Галиянең. Бөтен буйрыкларны дөрес үтәп, 10 минуттан артык шәһәр буйлап җилдерткән кыз туктаганда көпчәк белән бордюрга ялгыш тиеп китте. Аха, дип елмайды инспектор, майлы күзләрен биетеп. Өйрәнеп бетмәгәнсез икән әле, туташ. Кабат очрашканга кадәр. Кыз күзләренә тулышкан яшьләрне күрсәтмәс өчен иреннәрен кысты да сүзсез генә машинадан төшеп калды. 2 көннән соң аның телефонына таныш түгел номер шалтыратып, «Мин автошкола директоры. Имтиханны бирә алмаучыларга ярдәм итәргә телим. Вакытыгыз булса, кичке сәгать 5ләрдә мәктәпкә кирип чыгыгыз», диде. Галия аңышмыйча калды.
Гадәттә, автошколада уку турында белешмә генә бирәләр. Синең имтихан бирә алу-алмавың аларның кайгысы түгел. Тик шулай да укудан кайтышлый кирип чыгарга булды. Исәнмесез, Галия, диде кабинетында кәнәфиенә җәелеп утырган директор. Мин Самат Салимович булам, шушы автошколаның җитәкчесе. Исәнмесез? Кыз куркып кына каршыдагы урындыкка чүмәште. Имтихан биргәндә нинди кыенлыклар килеп чыкты инде, Галия? Өйрәтүчең бик талантлы кыз дип мактаган иде үзеңне тагы. Мин белмим. Кызның сүзләре буталды. Юл хәрәкәте иминлеге дәүләт инспекциясе юри каныга демәссең бит инде. Ярар, каушама. Мин сиңа ярдәм итә алам, Галия. Тик бер шартым бар. Нинди шарт инде ул, Самат Салимович? Машина йөртү таныклыгы кулыңа кергәч, бергәләп ресторанда юарбыз. Бер көләч елмаю синнән шул җиткән, дип елмайды директор. Рәхмәт. Ярдәмегез кирәк түгел. Кыз ишекне кат итеп ябып, коридорга атылды. Галия, тукта, дип йөгерде аның артыннан директор. Мин бит шаярттым гына. Теләмәсә дә кыз туктарга мәҗбүр булды. Мин шаярттым гына, дип никтер икенче кат бер үк сүзләрне кабатлады директор. Сине юри тикшереп карар өчен. Чынлыкта исә миңа ярдәм кирәк. Администратор кыз кинәт кенә чирләп китте. Аның урынына эшләргә кеше юк. Хәзер яңа группалар җыя торган вакыт. Ничек? Ярдәм итә аласыңмы? Мин укыйм бит мин. Көтелмәгән тәкъдимнән кыз каушап калды. Соңгы курста диплом эше дә язасы бар. Мин бит сиңа көне буе монда утыр димим. График мәсьәләсендә килешербез. Һич югы кичләрен документлар тутырырга ярдәм итәрсең. Эш хакы да әйбәт. Монда бит әллә ни эшлисе түгел. Укырга килүчеләрне теркисе, документларын барлыйсы. Эштә утырып та рәхәтләнеп диплом яза аласың. Син әлегә уйла. Иртәгә мин синнән җавап көтәм. Икенче көнне Галия инде яңа эш урынында утыра иде. Чынлап та дип уйлады ул директор белән хушлашканнан соң. Стипендиягә генә яшәү туйдыра, азрак авылда яшәүче әти-әнисенә дә ярдәм итәр. Буш вакыты җитәрлек аның. Соңгы курста уку дип бик тинтерәтмиләр, күбрәк вакытлары диплом эше язу белән үтә. Аннан соң укып бетергәч тә белгечлеге буенча эш тапканчы эшләп торырга урыны булачак. Җанына ятышлы эш тапканчы нишлим икән дип ашыкмаса да була. Әйбәт эш табуын җиңел түгел икәнен ул белә. 2 ел электә тәмамлаган иптәш кызы ярты ел эшсез утырган иде. Аптыраганнан соң базарга чыгып киемнәр сатты. 1 елдан гына белгечлеге буенча эшли башлады. Яңа эштә үзенә аерым кичкенә генә бүлмә, компьютер иде. Ишек янында чәй эчү өчен өстәл һәм башка кирәк яраклар. Галия эшкә урнашуына сөенеп туя алмады. Эш җаена да бик тиз төшенде. Хәер, әллә ни кыенлыгы да юк иде аның. Укырга теләүчеләрнең теркисе дә документларын туплыйсы. Дәресләр расписаниесен төзүне укытучылар үз өстенә алды. Азрак реклама эше белән шөгыльләнәсе була дип куркытканнар иде. Галия төркемдәшләренә тулай торактагы таныш белешләренә сөйләгән иде. Азрак ташлама ясыйм дигәч, атна эчендә 2 яңа төркем тупланып укый да башладылар. Синең кебек оста эшләүчеләр юк иде әле, дип мактады аны Самат Салимович. Эш хакына өстәп премия язды. Кызның башы күккә тиде. Беренчедән, аның инде күптән туйганча акчага тиенгәне юк иде. Икенчедән, буш вакыты күп булу сәбәпле ул инде диплом эшен тәмамлый язды. График буенча 8 март көнне ул ял итәргә тиеш иде. Әмма Самат Салимович шалтыратып, Галия эшкә чыгалмассың микән? Мәдинә авырыбрак тора дигәч каршы килмәде. Укуы сәбәпле кулдаш кызыннан аның эш сәгатьләре шактый ким иде. Эш хакын бер төрле алалар. Эшкә килгәч, бер мәл аптырап калды. Аның өстәлендә кып-кызыл роза чәчәкләре бәйләме ята. Кызның йөзе дә шул чәчкә таҗлары сыман төскә буялды. Ул арада ишектә Самат Салимович күренде. Исәнме, Галия, диде ул елмаеп. Бәйрәм белән сине. Булар чәчкәләргә карап, кыз уңайсызланып калган иде. Миңа? Сиңа булмый, кемгә булсын инде, Галия? Директор аны дусларча иңнәреннән какты. 8 март бүген. Мин бәйрәм саен мәктәбебездә эшләүче гүзәл затларны котларга тырышам. Рәхмәт. Кыз күңелендә ниндидер җиңеллек тойды.
Ул әллә ниләр уйлый башлады жүләркәй. Теория буенча дәресләр юк иде ул көнне. Галия укучыларның документларын тикшерә башлады. Сайттагы мәгълүматларны яңартты. Вакыт акрын уза иде. Әллә директордан сорап, иртәрәк китим микән дип торганда, ишектә Самат Салимович үзе күренде. Бәйрәм көнендә ике мескен кебек без генә эшләп утырабыз, Галия. Әйдә, кафега кереп, чәй эчеп чыгыйк булмаса. Чәй дип җавап бирергә дә аптырап калды ул. Чәй монда да бар ич, Самат Салимович. Бәйрәм хөрмәтенә чәйгә өстәп берәр пирожный ашасак та гаип булмаса, әйме? Автошкола каршысында гына яңа кафе ачтылар. Әйдә, шунда ничек ашатуларын күреп белеп кайтабыз. Курыкма, сине ашамам. Кыз кыяр-кыймас кына директор артыннан иярде. Баш тартса, бу кыз минем хакта әллә ниләр уйлар дип фикер йөртүе бар. Чәй генә эчәбез дигән булса да, официанттан Самат Салимович өстәл тулы ризык ташытты. Галиягә дип бер бокал шампан шәрабы да сорады. Мин эчмим дигән кызга, каршыңда торсын, мин сине мәҗбүрләмим. Мин мондый көнне әзрәк күңелемне күтәрер идем. Тик автошкола ишек төбендә ялгыз машинам буйыгып көтә диде. Күпме уялып утырырга була. Галия дә башта сүзсез генә утырса да, автошколада булган кызыклы хәлләрне сөйли-сөйли, тәмле торт кисәге ашап бетерүендә, кабып карый-карый шампан шәрабы салынган бокалны бушатуында сизмәде. Галия, минем сиңа бер мөһим сүз әйтәсем бар, диде шул чак Самат Салимович ничектер җитдиләнеп. Ничегрәк башлый микән? Тыңлыйм, Самат Салимович, диде кыз кулын солдатлар сыман шигәсенә куеп. Ни кушсагыз, шуны үтәргә риза. Самат Салимович, кайчан шулай дип дәшүдән туктарсың икән, Галия? Мин шул кадәрле карт күренәммени? Юк, Самат Салимович, бик яшь күренәсез, диде шампан шарабыннан күңеле күтәрелеп киткән кыз. Кем дип дәшәргә соң, Самат Салимович? Самат диген, мин бит синнән 7 яшькә генә олы. Хикмәт яшьтәмени, Самат Салимович? Сез бит минем җитәкчем. Менә шул хакта сөйләшмәкче идем дә инде мин синең белән, Галия. Синең миңа җитәкче итеп каравыңны теләмим мин. Ир бер туктаусыз кулындагы салфетка кисәген бетерде. Ошыйсың син миңа, Галия. Бер күрүдә ошаттым мин сине. Әле син укып йөргән вакытта ук. Мин мәктәптә сирәк булам. Берәү генә түгел бит алар минем. Бөтен шәһәр буйлап сибелгән. Соңга калган идең ул көнне. Яңакларың кышкы салкыннан алма кебек кызарган иде. Син йөгереп барышлый гына исәнмесез дидең дә, класска кирип юк булдың. Минем йөрәк шул күрешүдән тынычлыгын югалтты. Димәк, эшкә дә кызның уйлары буталды. Әйе, мин сине махсус чакырттым. Булай гына тыңлап та тормас идең син мине. Син бит әнә нинди горур. Якын килерлек түгел үзеңә. Кызның бер урында катып калуын күреп, Самат җыена башлады. Ачуландырсам, гафу ит мине. Тик хисләремне җавапсыз калдырсаң да, эшеңне ташлама, яме? Синең ярдәмең чынлап та кирәк миңа. Инде ярты ел укучыларга кытлык кичерәбез. Син әнә ай эчендә безне беренче урынга чыгардың. Ярый, сау бул. Ир чекны түләде дә кафедан чыгып китте. Галия ялгыз аптырап утырып калды. Хәлләр мондый бурылыш алыр дип һич кенә дә башына китермәгән иде Галия. Самат Саматны бит ул бары тик автошколаның директоры буларак кына белә иде. Үзенә карата яхшы мөнәсәбәтне, елмаеп сөйләшүләрне яхшы эшләү белән бәйләп карый иде. Ул әнә ничек икән? Әгәр чынлап та Самат аңа гашыйк булса, ярата алыр микән аны Галия? Нишләп яратмаска? Самат озын буйлы, кара чәчле шибәр ир-ат, җитмәсә хылкы әйбәт. Бер вакытта да ачуланмый. Тик нигә болай килеп чыкты соң әле бу? Галия мәхәббәт ике йөрәктә дә бер вакытта уяна. Ниндидер сихри җепләр белән урый дип ышана иде. Аның артыннан йөрүче егетләр дә аз булмады. Тик ул берсен дә дус булудан ары үзенә якын китермәде. Үзенең бердән-берен хисләрен дөрләп яндырырлык мәхәббәтен көтте. Монда ничектер алдан ук кырылган план, махсус эшкә алу. Галия үзен капкынга эләккән кыргый җәнлектә хис итте. Әйтерсең лә аның хисләрен сатып алырга телиләр. Икенче көнне эшкә бармады.
Авырым дип ялганларга yetkirgan булып сөйләшергә ниятләде. Тик гаҗәпләнүенә каршы, аңа шалтыратучы да, син кая дип эзләүче дә булмады. Кызның уйларында гел Самат иде. Ашаганда да, йоклаганда да ире аның күз алдыннан китмәде. Кирәкмәгән уйларны таратам дип, дуслары белән кинога барды. Тик ярты сеансны да карап бетермичә, экрандагы күренешләрдән кызык тапмыйча урамга атылды. Бер атнадан түзмәде. Автошколага китте Галия. Дөресрәге, аяклары үзеннән үзе шунда атлады. Мин инде сине килмәссең дип уйлаган идем дип елмаеп каршы алды аны Самат. Алай да яңа кеше эзләргә ашыкмадым. Кечкенә генә өмет кисәге синең безне ташламаячагың хакында җиткерде. Рәхим ит, эш урының сине көтә. Мәдинә төшке аштан соңына килә алам дигән иде. 2 кеше өчен эшләде мискенкәем. Бүген ял итәсен белгәч, ничек куаныр. Элеккечә акрын гына янә мәшәкатенә чумды Галия. Мәктәптә ул бу үзгәрешләр күзәтелмәде. Самат гадәттәгечә эш буенча гына сөйләште. Элеккеге сөйләшү турында ләммим. Галиянең күңелендә исә кытып бураннары кытырды. Ул көннән-көн үзенең Саматка тартылуын аңлады. Тик бу турында җитәкчесенә әйтергә кыймады. Хәтерлисезме? Кайчандыр сез мине ошатам дигән идегез, мин дә сезне яратам дип муенына сарылмас бит инде. Самат бу хакта оныткан икән, димәк, хисләре ул кадәрле көчле булмаган. Бәлки теге сөйләшүдән соң кызны үпкәләттем дип уйлыйдыр. Кем белсен? Бер көнне Самат янына 2 егет килде. Тизрәк җыенда, бу тынчу шәһәрдән тайык яхшы чакта дип ашыктырды берсе. Булар минем иң якын дусларым, Данис белән Муса дип таныштырды Галияне Самат. Бүген Мусаның туган көне. Шәһәр читендәге дачага шашлык кыздырырга барабыз. Теләсәң, әйдә безнең белән. Шул чак Галия әллә нишләп китте. Сүзсез генә ризалашуын белдереп баш какты да, егетләр белән машинага кирип чумды. Кафеда ошыйсың дигән сүзләрдән дә уялып утырган кыз бер белмәгән дачага китте. Бу юлы да тәкъдимен кире каксам, Самат мине башка бер кайда чакырмас. Хисләремне дә мәңге аңлата алмам дип курыкты ул. Туган көн күңелле үтте. Барысы бергә унлап кеше җыелды. Кич буе җырлашып, көлеп утырдылар. Азрак кәйфләнеп алган Самат инде үзенең элеккеге ялчанлыгын онытты. Галияне үзеннән бер адымга да җибәрмәде. Бу безнең автошколада эшли башлаучы иң матур туташыбыз дип дусларына таныштыруы бик үк ошап бетмәсә дә, моңа әллә нисе китмәде. Кем дип таныштырсың соң ул аны? Шуннан да алар бит әлегә бер-берсенә беркем дә түгел. Егетләр кыстауына түзә алмыйча, аз-азлап шактый гына шәраб эчкән Галия үзен бик бәхетле хис итте әлеге бәйрәмдә. Төнне алар бергә үткәрделәр. Бу ничектер үзеннән үзе шулай килеп чыкты. Саматның аны кулларына күтәреп, өйгә алып керүен дә, аның кочагында изрәвен дә аңламый калды кыз. Иртән уянганда янәшәсендә Самат юк иде. Ул иртүк кайтып китте, эшләре буенча. Кайгырма, сине үзебез илтеп куярбыз диеште дуслары. Ничектер сәер иде булар барысы да. Кичәге шәрәптән күңеле булганган Галия үзен ничектер бушап калган җан итеп тойды. Эштә исә Самат үзен элеккечә тотты. Әйтерсең лә алар арасында бер ни дә булмаган. Дөрес, ягымлы сүзләрен, чәй эчәргә дигән булып тәмле шоколад, конфетларын кызганмады. Тик Галия өчен бу гына аз. Ул Саматны һәр чак янәшәсендә күрергә теле иде. Шуны сизгәндәй, кич белән Самат аны ресторанга чакырды. Кыз көне буе түземсезләнеп, икәүдән икәү генә сөйләшеп утыру мизгелләрен көтте. Шул чак эш телефоны шалтырады. Самат Салимовичны мөмкинме? Дип сорады таныш түгел хатын-кыз тавышы. Нишләптер кесә телефонын алмый? Хәзер чакырам, диде Галия никтер калтыравыграк тавыш белән. Кем шалтырата дип әйтим? Хатыны. Хатыны? Самат өйләнгән? Менә ни өчен эштә дә, дуслары янында да Галия белән хезмәттәш буларак кына аралаша икән ул. Кызның кинәт күз аллары караңгыланды. Үз-үзен белештермичә, кабинет ишеген бар кешенә кайрып ачты да: "Самат Салимович, сезне телефонга хатыныгыз чакыра" дип кычкырды. Үзе исә елап җибәрмәс өчен тешләрен кысып урамга атылды. Күз яшьләренә буылып йөгереп барган Галияне Самат паркта куып тотты.
Миңа синең белән ачыктан-ачык сөйләшергә кирәк, диде ул кызның каршысына тезләнеп. Әйе, мин гаепле. Алдан ук барысын да сөйләргә тиеш идем. Тик ничегрәк итеп аңлатыйм икән? Мин болай да аңладым инде. Галия карашын читкә борды. Барысы да син уйлаганча алай җиңел генә түгел шул. Әйдә берәр аулак урынга керик. Мин сиңа бөтен тормышымны сөйләрмен. Соңыннан, әгәр теләсәң, башка бер кайчан да күрешмәбез. Тик син мине тыңларга тиешсең, Галия. Кыз җавап биреп тормыйча гына Самат артыннан атлады.